Группада ышкына башлады. Тарала группа. Ярар, хөрмәтле тамашачылар, группа дигәннән әле күптән түгел Төмән якларына барып кайттык. Себер татарлары белән сорашып кайттык. Аларның матур сөйләмнәре, аларның ялалары безгә ничектер яңалык булып кайтты. Мин дә сезгә алып кайттым сюрприз. Себер татарларыннан. Себер татарларынан бүләк. Шушы гаилә белән бик матур гына танышып киттек, аралашып киттек. Хәзер бик матур әңгәмәдә, бик матур элемтәдә яшибез. Миңа ошады аларның ничектер сөйләмнәре кызык, безгә ошаган җырлаулары да тыңлап карагыз әле. Каршылыгы сезнең каршыгызда 2000 километр юл үтеп килгән Төмән якларыннан Мөнирә Хөснетдинова. Рәхмәте белән, Фирдус Тимаевның рәхимлеге белән мин Төмән Торатан, улысыбызда Себердә яшәүче бөтен Себер татарларыннан сезгә кайнар сәламнар алып килдем. Ишенеп йитмәдегезме? Табата, майта, эссе пешеп чыккан пәрәмечләр шикелле кайнар сәламнар. Инде төшенмәдегез. Төмәндә ТНВ программасынан Казанны 2 күз йетмәсә 4 күзләп карап торучы төмәннеләрдән сезгә кайнар сәламнар. Кадерлеләрем, кадерле тугандашларым, кадерле әниләр,
Кадерле хатын кызлар, бәйрәм уңаенда ир-атларны котлайым үткән бәйрәмнәре белән, хатын кызларны киләчәк көннәр белән. Мин сезгә теләйем иң иске теләкләрнең берсен. Без татарлар кайсы төбәкләрдә яшәсәк тә, Крым, Сибир, Казан, бездән туган балларыбыз әтиле, әниле, иске чаннардан рәгимне булып үссеннәр иде. Рәгимне булу ул үзе бер башка төрле бәгытле яшәү. Сибирдән үз Сибир татар телемдә язган йырларымны алып килдем, дәвам итәм куш күрең. Сибиремә дип багышланган йырым, калыгыма теләк.
батар боларыңа. Рәхмәт, зур рәхмәт. Фирдус Тимаевка рәхмәт, Татарстанга рәхмәт. Түбән якларыннан Манира Хасанова. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт.